Бисмиллах. Ассалату вассаламу аля расулиллах. Қиямат дәріслері. Узған дәрісіні микрофонны қошырған қамын. Шуңа күрә яңадан біз аны яздырдық. Һәм ол бүгін қойылды енді YouTube'қа. 90-шы дәріс боларақ. Әйе. Мұнсын біраз ғына соңырақ қойырбыз, иншалла. Бұсын қорасындар, жәхәннәмні. Шуңа күрә ол дәрісіні яңадан яздырдық. Һәм қойдық енді. Чөнки бары бір 4-5 мың кіші қарай YouTube'та кімгәдір файдасы болғаш, ол енді аны қалдырға ярамай. Юғалтырға. Бүгін жәннәт һәм біздің жәхәннәм дәріслері әліге бітті. Бәлки соңыннан ғана бір еріп кіне шығырбыз, бүтін темаларны қарап бір дәрісті. Әмма қазір енді біздің алда дәріслер біткенше жәннәт болашақ енді. Алхамдулилlah. Мен өзіме де жәннәт турында сөйлеу, жәннәт турында оқу, ол көпке көңілге. Біз барыбыз да жәннәт яратабыз. Дүнияда да, ахиретте де. Жәхәннәм бойынша біздің енді соңғы тема болды. Жәхәннәмнен ничек құтылырға? Ничек құтылырға? Нинди сәбәпләр бар безне жәхәннәмнән құтылдыра торган? Анда енді біз әйттек. Иман, Аллаһның безне яратуы, чөнки безнең Аллаһны яратуына җитми. Бар кешеләр мин Аллаһны яратам дип йөриләр, үзләренә инде җәннәттә урын әзерләп. Әмма изгелек кылмыйлар, харамнардан тыелмыйлар, шуңа күрә хәтта шундый гарәп телендә дини кагыйдә бар. Лайса ша'ну ан тухиб, валакин ша'ну ан тухаб. То есть не важно то, что ты любишь, а важно, что тебя любят, дигән әйбер бар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләне мин яратам дип, Аллаһ аңа ачулы булса, файда булмый. Шуңа күрә Аллаһның сине яратуы, уразаны исегездә булса инде, ураза турында әйттек. Джунна дип, калкан, шит. Аннарысын инде Аллаһ юлында тузанлану, ягъни Аллаһ юлында йөргәндә җихад булсынмы, дәгъват юлы булсынмы, ниндидер хезмәт юлы булсынмы, хәтта кәсеп, әйтик, әтинең өйдән чыгып китүе, сәфәр кылуы, гаиләсен ашатам дип, ризык, хәләл ризык эзлим дип, ул да тегенди бийек дәрәҗәдәге җихад булмаса да, ул да җихад, бигрәк тә дөньяда харам таралган, чорда харам таралган җәмгыятьтә хәләлне эзләү, ул җихад. Менә шундый мисалларны китердек инде. Аятләрдән, хадисләрдән җәһәннәмнән котылдыра торган. Дуга дидек, җәһәннәмнән сакла мине дип кылынган. Күчтек җәннәткә. Башта беренче теманы алыйк. Җәннәт кешеләрнең гамәлләре өчен бирелә алмый. Ягъни кешенең кылган гамәле өчен генә җәннәт бирелә алмый. То есть рай не может быть только платой, воздаянием за наши благие дела. Ни өчен? Чөнки җәннәтнең бәясе артык кыйммәт. Ол слишком кыйммәт, аны невозможно заработать рай. Безнең кылган изгелекләребез, булсын ул безнең иманыбыз, таухидыбыз, Аллаһны яратуыбыз, Аллаһтан куркуыбыз, булсын ул безнең көн сайын укыган 5 вакыт фарыз намазларыбыз, сөннәт, нәфилләребез, тоткан уразаларыбыз, биргән садака, закат, зикр, тәсбих, дуа, әти-әни хакы, ир хакы, хатын хакы, балалар хакы. Әлбәттә, кеше гомере дәврендә изгелекне җыя, иншалла. Әмма бер генә бер кешенең дә калган изгелеге җәннәт бәясенә җитә алмый. То есть җәннәт ул слишком кыйммәт. Шуңа күрә, әгәр Аллаһ шундый кагыйдә куйган булса, менә сез, вы должны все заработать рай дип. Җәннәттә беркем дә булмас. И что удивительно, даже самые лучшие
члены человечества, алар да жәннәттә була алмас. Мәсәлән, кемнәр? Пәйгамбәрләр. Хәтта безнең пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Сахих Муслимда килә, Абу Хурайра радиаллаху анху тапшыра, пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Лән юдхила ахадан минкум амалухул джаннати." Бірігізнің дәді қылған ғамәлі аныды бір қошанда жәннәткә кірте алмаячак. Никогда его деяния, благодеяния, не смогут аның жетмеячак көлемі, аның бәясы жетмеячак кішіні нешләргә вести в райский сад. Шуннан соң кішілер сорадылар: "Вәлә әнтә я Расулаллах?" Хәтта синең дә гамәлләрең менә ди. Бүтін кішілік арасыннан, за всю историю человечества дип әйтәбез, иң иманлы кеше кем? Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям. Иң тақуа кеше кем? Аллаһның әмерләрен үтәп, тыйганнарыннан иң ныгы тыела торган Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Аллаһтан иң курыккан кеше кем? Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям. Хәтта Пәйгамбәребез әйтте: "Минем Аллаһтан куркуым сезнекеннән күбрәк" диде. Өч кеше килде бит. Пәйгамбәребез турында сорарга, ишек аша, Пәйгамбәребезнең хатыныннан: "Ничек ул төнне намазлар укый?" Сөйләде. Ничек ул розалар тота? Ничек ул зикр тәсбих? Булар шул хәтлек ниттеләр, канатланып киттеләр. Хәтта берсе әйтә: "Мин бер кашанда өйләнмим" ди. Ничек хатыннарга вакыт әрәм итергән? Только намаз гына укыйм, гыйбадат кына кылам ди. Икенчесе әйтә: "Мин бер кашанда йокламыйм" ди. Алланы искренне әйтте. Они готовы были не спать. Ни өчен? Чөнки йоклагач вакыт әрәм була, шулаймы? Йоклагач вакыт әрәм була да, ул төне буе намаз укый алмый. Берсе нәрсә диде: "Мин көн сайын ураза тотачакмын" диде. Все, үлгәнче. Һәм Пәйгамбәребезнең хатыны ишетте моны. Пәйгамбәрбез кайткач әйтте: "Менә ди, өч егет килгән иде, сораштылар, мин сөйләдем" ди, алар шулай дип киттеләр. То есть, перешли за грань. Шулай бит инде. Фанатизм. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям мәчеткә килде дә: "Сез молды, килегез әле" ди. "Мин сездән иманлырак" ди. "Мин сездән тақварак" ди. Чөнки ул пәйгамбәр. Ләкин мин өйләнәм ди. Гаилә корам. То есть, хатын килим. Балалар үстерәм. Мин йоклыйм ди, намаз да укыйм, йоклыйм да ди. Һәм мин нишлим? Бер көн мин ураза тотсам, мин ялда итәм ди. Шуңа күрә бу минем сөннәтем ди. Кем минем сөннәтемнән баш тарта, ул миннән түгел ди. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям кебек бер кемдә була алмый. Сахабалар сорадылар: "Вәлә әнтә я Расулаллах?" Хәтта синең дә гамәлең менә җәннәтлек түгел ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям: "Вәлә әнә" диде. Хәтта минеке дә җәннәтлек түгел диде. Әгәр дә үлчәүгә, гаделлек үлчәүенә салынса җәннәт, икенче якка салынса кешенең гомер буе укыган намазы, уразасы, зикре, тәсбихе, сабыр итүләре, башкалары. Менә бер кешенең дә в история человечества Адәмнән башлап соңгы кешегә кадәр җәннәт дәрәҗәсендә була алмый. Җәннәт ниендә, авырлыгында була алмый. Хәтта пәйгамбәрнеке дә. Вәлә әнә диде. Минеке дә җәннәтлек түгел диде. Илля ан ятагаммадани Аллаһу минху бифадлин ва рахма диде. Ләкин диде, Аллаһ Тәгалә миңа үзенең рәхмәтен һәм фазиләтен бирә диде. Только по милости и снисхождению Аллаһа ди. Аллаһ миңа җәннәтне бирә диде. Менә бу нәрсәне аңлата? Җәннәт слишком кыйммәт. Аллаһның бит хәтта исемнәре берәүгенә түгел, шулаймы? Мәсәлән, Аллаһ гадил. Гадилме? Нәрсә ул гадиллек? Зуб за зуб, око за око. Шулай бит инде. Менә син кылдың, сиңа гадиллек белән бирелде. Все алдың. Әгәр дә Аллаһ гадиллек үлчәү куйды бит. Әгәр дә әйтсә, менә җәннәт сезгә, давайте алыгыз. Покупайте. Намазларыгыз, зикрләрегез, тәһаҗҗүдләрегез белән. Бер кем дә ала алмый.
Это не по силам бізге. Это непосильная цена. Аның бәясы слишком қымбат. Чөнки жәннәт слишком яхшы. Ол бит былай гына түгел, ол бит не түгел. Теге Грузия границасынан шыққан 70 мыңлык велосипедлар түгел ол. Это спекуляция. Мында сөз бара, нәрсә турында? Или, мәсәлән, ачлык заманында ипинең бәясен слишком күтәрү түгел. Ол жәннәт на самом деле шулай тора. Ол на самом деле шулай кыйммәт тора. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гадил генә булып калса, бөтен кеше басып калыр. Шулаймы? Аллаһ гадил. Простите, извините. Сезнең берегезнең дә гамәлегез җәннәтлек түгел. Вы не смогли купить, осилить эту цену. Ләкин Аллаһ гадил генә түгел, ул рәхимле. Шулаймы? Аллаһ рәхимле. Шуңа күрә бит ул гынах язганда гадил. Bir günah işledin, bir günah yazıldı. İzgilik işledin, minimum 10, әлі уланы 700-ге хәтлек көтәрә. Шулай мı? То есть сен bir изгілік қылдың, сенің yazılды қалған 699 бонус. Сен қылмадың. Шөкір Аллах рахимлі. Әмма жәннәт, аның бәясы шул қадар қиммәт, бір кімде аны сатып ала алмай. Шуңа күрә кайбер кешеләрнең үз гомерләрендә ниндидер хайырлы булсын хайырлы, булсын игелекле, файдалы эш эшләп, соңыннан шушы эшен күңеле белән Аллаһы Тәгаләгә китереп куюы, предъявлять итүе. Менә Раббым, мин эшләдем, давай миңа. Это абсолютная глупость. Һәм невежество. Чөнки ул белмәй цена рая. Ул аны белмәй. Ул аны аңламый. Шуңа миңа җәннәт тиеш дип, ул иң надан бер нәрсә белмәгән кешеләр генә йөргән мөмкин. Җомгага бер садака кертеп чыгалар да 500 сум мәчеткә. Бог ему должен уже. Ул дөрес түгел. Шуңа күрә бу беренчесе. Икенчесе, тагын бер проблема бар. И теге кем әйтмеш, это еще не все. Аллаһы Тәгаләнең без кылган гамәлләребез не то, что безгә җәннәтне сатып алырга җитми. Аллаһ безгә биргәнне түләргә дә җитми. То есть, если бы Аллаһ заставил нас в судный день закрыть наши долги перед Ним, кредиты, без уже шунда ук батыр ягы. То есть, без не то, что по уши, без в долгах. Шуңа күрә то, что Аллаһ безне ясады, юктан бар кылды. Бер ягыбыздан әнине бирде, бер ягыбыздан әтине бирде. Әби бабайны бирде. Аллаһ Тәгалә безгә күрергә күз бирде, ишетергә колак бирде, аяк, куллар, бөтенесе хезмәт итә. Көн саен кояш чыга. Көн белән төн алышына. Суларга Аллаһ Тәгалә безгә система кислород нитә. Җитештерә Аллаһ Тәгалә. 150 миллион километрдан кояш нуры безгә яктылык һәм җылылык алып килә, система отопления. Менә шәһәрдә әле һаман бирмәделәр салкын. Аллаһ Тәгалә җирне, галәмне җылытып тора. Бернинди сбой юк, бернинди ни юк. Һәм башка бар нигъмәтләрне алсаң, безнең ниндидер укыган намазларыбыз, ниндидер тоткан уразаларыбыз, биргән садакаларыбыз менә бу нигъмәтләрнең бер өлешен дә каплый алмый. Не то, что монда без җәннәткә әле китә алмыйбыз. Шуңа күрә ул менә ни кебек. Мәсәлән, арабыздан кемгәдер, срочно акча кирәк. Нинди проблема булды. Мәсәлән, Алла сакласын, балабыз авыртты. Безгә кирәк хәзер срочно, $1 миллион, мәсәлән. Никто от этого не обезопасен. Правильно? Безгә срочно кирәк $1 миллион. Менә бар врач, минди Мәскәүдә, например, или там каядыр Германиядә, ул әйтә, "Апкилди балаңа операциясын ди, Израильдә, все ди, исән кала Алла бирсә ди." И то ул гарантия бирми. $1 миллион кирәк. Син беләсең, что менә фәлән кешедә бар ул $1 миллион. Син барасың да әйтәсең, бир миңа дисең. Менә мин белмим, я всю жизнь все продам ди, всю жизнь буду работать ди, сиңа ди. Анда белмим, хезмәтчең булам ди, но миңа бир акчаны. Бу яхшы кеше.
Мәрхәмәтле кеше. Алды да $1 миллион берді. Сен бардың, альхамдулилля, вопрос решился. Бұл сеңа берді ме? Берді. Қазір сенің аның қоршында нәрсең бар? Бурыш, $1 миллион. Айы? $1 миллион жоқ. Жоқ $1 миллион. Жоқ. Ярар, тігілай шәдің, бұлай шәдің, зарплатыңны жейдің, һәм жейдің, мәсәлән, $1 миллион. $1 миллион. Әжәтін төре керек бетен. $1 миллион тұтып, сен кеттің тіңе. Ол сен көп ме берген ел? Миллион. А сен аңа көп ме парасың? 1 мың. Нинди 100 білән сен аңа барасың? С каким лицом ты идешь к нему? Көкірек кейіріп ме? Мә, сеңа, рахмәт, тігі вақытта мені поддержал. Міне сеңа, $1 миллион. Барасың ма? Көкірек кейіріп, бұрынны шкейіп, елмайып. Или башыңны осқайып барасың ма? Yüzüme отмасайды кері $1 миллион. Отала ма сенің yüzіңе? Отала. Қаралы дей, мен бет сеңа $1 миллион бердім де. Сен керек еме $1 миллион? Сен мен келдің ме? Келдің. Әжетке сұрадың, сұрадың. Мен сеңа бердім ме? Бердім. А сен неге менға $1 миллион көтеріп келдің деп сеңа yüzің отала ма? Отала. Әбилер оқыған тәсбих дұғасын. Еске түсіріңіз әлі. Кім біле тәсбих дұғасын? Аллахумма тақаббал минна салатана ва сиямана ва қиямана. Анда шундай жүмле бар. Вәлә тәдриб биха вуджухана. Раббым қиямет күнінде оқыған намазларыбызны yüzібізге атма кері. Аллах бізге бергенні миллион какой-то доллар білен, какой-то қағаз білен, принтердан шыққан. Несі ол? Қағаз бетін, ол бет принтердан шыққан. Yoğаны шығарып тұралар американецлар бүтін дүнияға жете ал. Краскасы ғана жетсен. Әлік хотя бы оқшаның какой-то қимметі болған. Чөнки болған динар, ол алтын болған. Аны қозып алғаннар, принтердан шығармағаннар. Шолай бетінде. Аны қозып алғаннар. Һәм күміш болған. Аны да шығарғаннар. То есть, на самом деле, ол монетада ниндейдір қимметлік болған. И то дүния малын бұл. Аның да әлі не жоқ. Қимметі жоқ аның дағын. Яғни, Аллах Тағала бізге әйтансың да. Бұл қағаз. И Аллах сеңа берген ғұмыр білен. Аллах сеңа берген көз білен. Көз нығметі, механизм, система ішлей, увлажнять еті, нете, бүтін нәрсәні күйлей. Неше ел бет ол? Неше еллар бет ол? 70-80 көзін алыштырып болмай бет. Құлақ, ишіте, бұрын, солай, өпке, ішлей, помпа, ирек, қонны қуа, аяқ қоллар, har bir mexanizm, har bir ішлей қызмет ете сеңа. Құяш сенің үшін шыға, жер шары сенің үшін әйләне, деңгізлер, океандар сенің үшін аға. Бүтінісі ішлей, бүтінісі сеңа қызмет ете. Аллах Тағала Құранда нәрсе дейді? Я все создал, все, что на небесах, и все, что на земле для вас. Соңғы кіші бұл жерден кеткеннен соң дүния тоқтayacak. Не үшін? Все бітті. Аларның предназначениесі бітті. Все жер шары керек болмайacak, океандар керек болмайacak, оғаштар керек болмайacak, хайуандар керек болмайacak. Бүтінісі бітecek. Çünkü кішілер бітті. Бүтіне бір кіші. И мұны шоғыштырып бола ма какой-то бір чемодан $1 миллион біле? Бола ма? Это невозможно сравнить. Шоға көре біз кредиттар, біз шумған. И біз аны прекрасно білеміз, что аны төлеп болмай. Біз аның миллионнан бір үлішінде төлей алмайбыз. И шоға көре біз білекейгіне бір ғамел қылғаннан соң намаз оқыдық, машалла. Біз ол намазыбызды нешік көтеріп барабыз Аллах Тағалаға? Яки оразабызны, яки ол хожыбызны нешік көтеріп барабыз Аллахқа? Теге бармақ арасынан чүп алмасын деп. Шолай бетен. Көкірек киіріп барасың Аллахқа? Жоқ. Башыңны осқайып. Мы прекрасно понимаем, что это даже ничтожную часть того, что Аллах бізге берді, не выкупит, не компенсирует. Ол бигез. Шоған көре біз Аллахтан сұрайбыз, и Раббым рәхметтің білен қабыл етсең енді дейбіз. Шоған көре біз әлі жәннетке кетмедік те. Әлі бұл дүниядағы Аллах бізге берген кредитні де біз төлей алмағанны оңлап, Аллах қаршында айтабыз, рәхметтің біле қабыл ет дейбіз. Ахиретте
Күпме нигъмәт. Аллаһның, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Аллаһның 100 өлеш рәхмәте бар безгә бирелгән. 100 өлеш. Аллаһның рәхмәте икегә бүленә. Аның үз рәхмәте, мәңгелек, шиксез рәхмәте, һәм ул безгә бирде 100% рәхмәт. Менә бу дөньяга бирде. 100-не. Шуның Аллаһ Тәгалә берсен, 100-дән берсен, 1% булайын безнеңчә әйткәндә, шулаймы? Хадистә процент дип әйтелмәсә дә, 100-дән берсен Аллаһ бу дөньяга бүлде, бүтән кешегә, бүтән мәхлукларына. Бүтәнесенә бүлде. Менә Аллаһның 100 өлеш рәхмәте 100-гә бүленде дә, шуның берсен Аллаһ Тәгалә дөньяга бирде. Менә бүлде бүтәнесен. Бу Аллаһның 1%. Калган 99-ы калды җәннәт өчен. Мөэминнәргә генә, фақат. Шуңа күрә Аллаһның андагы безгә рәхмәтен бу дөньядагы рәхмәте белән аны күз аллап та, чагыштырып та, безнең воображение, безнең фантазия моңа җитми. Шуңа күрә без сөйләшәбез әле бу дөньядагы нигъмәт. Менә бар шундый китап, Ибн Кайымның Ар-Рух дигән китабы. Рух. Анда ул аны кайындыр алган инде, сахабаларданмы, нидәнме? Ул хадис түгел. Чөнки шуңа мин аны инде кем алган, шул нигә авторга гына хөрмәт йөзенә китерәм ул риваятны. Ул әйтә, кыямәт көнендә ди, кеше Аллаһ каршына килеп басыр ди. Һәм аның үлчәүгә изгелекләрен салганнан соң булды, Аллаһ Тәгалә әйтер ди, бәндәм минем рәхмәтем белән кир иҗмахка дип әйтер ди. То есть, зайди в райские сады по моей милости дип әйтә. Мин сиңа рәхмәтемне бирдем дә кир. Шуннан соң бу кеше әйтер ди, Раббым, минем бит күпме изгелегем бар дип әйтер ди. Намазларын укыган, сабыр иткән, хезмәт иткән, шуннан да яхшылыклары күп булган. Шуңа күрә мин керәм җәннәткә изгелекләрем белән дигән. То есть не по твоей милости, не только по твоей милости, а посредством моих благодеяний дигән. Их у меня очень много дигән. На самом деле ул тырышкан. Булмаса әйтмәс иде. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә фәрештәләрен әйтә. Менә гаделлек үлчәве. То есть Аллаһ гадел, ул алдамый. Ул яшерми берәйберне дә. Аллаһ Тәгалә әйтә. Үлчәүнең бер ягына ди, салыгыз аның изгелекләрен ди. Бүтән изгелеген берсендә калдырмагыз ди. Бүтән гомер буе кылган изгелеген салалар. Икенче ягына Аллаһ Тәгалә әйтә, ике күзен алып чыгыгыз ди. Его зрение ди. Которым я его одарил ди в мирской жизни. Куйыгыз ике күзен ди. Һәм аның күрү нигъмәтен куялар икенче якка. Һәм ул авыррак булып чыга нәрсәдән? Аның гомер буе җыйган изгелекләреннән. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Синең гомер буе кылган изге эшләрең, гыйбадәтләрең, башкасы бөтенесе ди. Нәрсә? Минем сиңа дөньялыкта биргән шушы ике күзеңне дә түләмәде ди. Ты не смог заплатить даже за свое зрение. Шуңа күрә бар җәннәткә ди, минем рәхмәтем белән ди. Һәм ул әйтә, мин синең рәхмәтең белән җәннәткә керәм. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Минем изгелекләрем дә, минем гыйбадәтләрем дә җәннәтлек түгел. Шуңа күрә без сөйләштек дөнья турында. Дөньядагы Аллаһ биргәннең бер өлешен дә кайтара алмыйбыз. Мы все в долгах. А җәннәткә китсәк, анда уже все. Это җәннәт уже это за вселенную, это за облачное, не то что за облачное, это космос уже. Все, ул башка это. Аны шуңа күрә нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям? Аллаһ Тәгалә әйтте хадис кудсида, мин анда әзерләдем ди, я приготовил для них то, что ни один глаз никогда не видел ди. Ни одно ухо не слышало ди. И ни одно воображение себе не могло представить ди. Аллаһ Тәгалә шундай берләр әзерләде. Шуңа күрә җәннәт ул, аны күзаллап булмый. Җәннәтне ясап булмый. Аны рәссам, художник ясый аламы? Ясый алмый, когда ул кешенең башына сыймый ул. Ул кешенең акылына, фантазиясына, хыялына сыя торган әйбер түгел. Шуңа күрә ул җәннәт. Ләкин Коръәндә бар кайбер аятлар
Һәм бар кайбер пәйгамбәребезнең хадисләре анда нәрсә дип әйтелә? Җәннәт кешеләрнең кылган изге гамәлләренә җәза буларак. Это как воздаяние за то, что совершали люди. Мәсәлән, Сәҗдә сүрәсе 17 аят. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фала та'ламу нафсун ма ухфия лахум мин qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Аллаһ Тәгалә ди. Үзенең бәндәләренә ди. Нинди шатлыклар ди әзерләп куйганны ди, нинди сюрпризлар, нинди сөенечләр әзерләп куйганны ди, бер генә бер жан иясе дә күз алдына китерә алмый ди. Ни одна душа не может познать ты, что приготовил Аллах для них ты за то, что они совершали. Кылган изгелекләр өчен ди. Менә бу аятта Аллаһ Тәгалә әйтә кылган изгелекләре өчен ди. Яки мәсәлән Ал-А'раф 43 бар. Тилкумул джанна буди джаннати урифтумуха бима кунтум та'малун ди. Сез ул джаннатны ди мирас итеп алдыгыз ди, унаследовали ди. Нәрсә өчен? Бима кунтум та'малун ди. Кылган изге гамәлләрегез өчен ди. Менә бу аятлар, башка аятлар китерергә була, хадислар китерергә була. Менә бу аят һәм хадисләрдә нәрсә дип килә? Кылган изгелекләрегезнең җәзасы ди, как воздаяние за то, что вы совершали ди. Менә монда инде кемдер әйтергә мөмкин, нинди каршылык бу, противоречие ди. Монда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, бергезең дә гамәле җәннәтлек түгел диде. Гыйбадәте изгелеге, ә монда нәрсә ди? Кылган изгелекләрегез өчен ди. Монда инде әлбәттә җәннәткә керү өчен изгелек кирәк. Без изгелекне инкар итә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә әгәр дә безне сынамыйча гына җәннәткә кертергә теләсә, без бу дөньяга килеп тормас идек. Шулаймы? Пәйгамбәрләр килмәс иде. Аллаһ Тәгалә безгә шайтанны васваса кылу өчен бирмәс иде. Аллаһ Тәгалә безгә нәфс дигән нәрсәне бирмәс иде. Без бу сынауларны үтәсе булмас идек. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә атабызны, әдәмнән безне чыгарыр иде, бөтенебезне җәннәткә генә кертер иде. Аллаһның кудрәте шиксез. Ләкин әлбәттә гамәл кирәк. Ләкин гамәл кирәк Аллаһның рәхмәтен алырга. Без тырышлыгыбыз белән, тақвалыгыбыз белән, без үзебезнең гыйбадәтебез белән мы добиваемся чего? Милости Аллаһ. Аллаһның рәхмәтен алабыз. Ә Аллаһ инде үзенең рәхмәте белән җәннәтне нишли? Нишли ул җәннәтне безгә? Фарыз итмей, бүләк итә. Бүләк итә. Менә сез тыңламадыгыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә җәннәтне безгә бүләк итә. Это просто подарок от Аллаха. Это подарок. Вот за то, что вы старались, Аллаһ Тәгалә безгә бирде бүләк. Менә монда дагы күп сөйлисем килми инде аларны. Монда дагы кайбер әйтик фиркалар, ул бит инде ислам өммәтендә дә, акыйдада, нидә төрле фиркалар булды, тишениялар булды. Мәсәлән, бар фиркалар тәкъдир белән бәйле. Что касается предопределения. Алар әһле суннадан тайпылган фиркалар. Бар, мәсәлән, җабаритлар. Җабарит мәҗбүр дигән сүздән, татарда мәҗбүр бар. Шулаймы инде? Я вынужден. Җабаритлар, алар әйтәләр, безгә бөтенләй бер тагылган. Аллаһ Тәгалә все решил за нас, и шуңа күрә, неважно, что мы там делаем уже. От этого ничего не зависит абсолютно. Шуңа күрә җабаритлар әйтәләр, кешенең гамәленнән бер нәрсә дә тормый. Абсолютно ничего не зависит от деяний человека. Чөнки Аллаһ Тәгалә все решил за нас, и без менә шулай йөрибез. У нас нет права выбора, у нас нет воли, җабаритлар шулай әйтәләр. Все, вот без как робот кебек. Все, вот кулны күтәрдек, төшердек. Кадаритлар, бар кадаритлар. Алар наоборот бу крайностька чыкканнар, что все решаем мы. Мы сами все решаем. То есть без язмышыбызны да, нене дә. Алар инде нәрсә диделәр? Алар кешеләр изгелеге белән керә җәннәткә диделәр. То есть человек зарабатывает
своими делами рай dediler. Шуңа күрә алар бу крайность, җабаритлар, кадаритлар бу крайностьта инде. Әмма без инде әһле сунна вал җамаа, без беләбез Аллаһның рәхмәте, безнең инде без изгелекләр кылып, кәсеп итәбез Аллаһның рәхмәтен, Аллаһ үзенең рәхмәте белән безгә бирә җәннәтен, ләкин гаделлек үлчәүенә куйсак, бер якка җәннәтне, бер якка безнең гомер буе кылган изгелекне, беребезгә дә җәннәт юк. Чөнки җәннәт это слишком кыйммәт ул. Алга таба. Раббим безгә Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, аның рәхмәте белән җәннәткә керергә ясым. Без хәзер башлыйбыз, бу дәрестә башлыйбыз да, аннан соң инде дәвам итәбез. Җәннәтне сыйфатлары. Җәннәтне тасвирлыйбыз, җәннәтне будем описывать, җәннәтне инде вот так разбирать будем. Нәрсәләр анда. Иң беренче кешеләрнең, айда кайтабыз кешеләрнең сыйфатларына. Без кешеләр нинди булабыз җәннәттә? Әлбәттә, кешеләр җәннәткә керәчәкләр иң күркәм, иң яхшы, иң матур сурәттә, иң камил сурәттә. Шуңа күрә җәннәтне әгәр дә без будем представлять, что менә анда без шундый кешеләр, менә хәзерге кебек, без ялгышабыз. Җәннәттә без андый булмыйбыз. Без күпкә матуррак булабыз. Бик зур, бик... Yok, җәһәннәмдә зур булабыз. Җәннәттә бераз бәләкәйрәк булабыз. Әмма кешеләр җәннәттә булачаклар иң күркәм зурлыкта. Иң күркәм кыяфәттә. Иң күркәм яшьтә. То есть размер человека, облик человека, даже возраст человека, строение человека, природа человека будет в совершенном виде. Иң камил, иң хәерле, иң күркәм сурәттә булачакбыз. Чөнки бу җәннәт һәм кешеләрнең кыяфәтләре, тән кыяфәте кемгә шаячак? Кемгә шаячак? Бу дөньяда кемгә? Кемнең кыяфәтенә ошаган булачак кешеләр? Адәм кыяфәтендә булачаклар. Адәм иң беренче кеше, атабыз Адәм кыяфәтендә, в образе Адама булачак кешеләр җәннәттә. Ни өчен шулай? Ни өчен? Менә моны ни өчен ул нидә хадисләрдә килә ул прямо ассызыклап Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям подчеркивает, что мы будем выглядеть так, как выглядел наш отец Адам. Адам, он уже был создан в совершенном виде. Вот хәзер кайтабыз дарвинизмга. Маймыл. Кайрыклы, җынлы, бөкре, кәкре куллары белән, кәкре аяклары белән. Шулаймы? Маймыл бит инде, маймыл. Акылсыз. Бер көнне каядыр нәрсәдер алган, нәрсәдер тоткан. Ну, труд сделал из обезьяны человека. Әкрен генә җыны кыйла башлагандыр инде, аяклары турая башлагандыр инде, акыл керә башлагандыр инде. Шулай бит. Ислам гакыйдасында все абсолютно наоборот. Совершенство Адәм. Адәмнән ерагайган сайын китәбез нәрсәдән? Камиллектән ерагаябыз. Милчаем. Без бәләкәй чакта әти безнең сарыкларга ата сарыкны читтән алып кайтая. Үзебезнең ата сарыклар булса да, у нас были свои самцы, конечно, но әти юк. Мин сорый идем, әти нигә кирәк сиңа машиналар яллап каяндыр алып кайтырга? Нәсел ваклана дип әйтә. Әгәр дә үзендә булса, сарыклар зур булыр тиеш бит, шулай бит. Все ваклана. Менә шуның кебек нәрсә? Адәмнән ерагайган сайын biz вакланып барабыз. Это во всех смыслах. Во всем вакланып барабыз. Абсолютно. Не только в размерах, но и в духовности, и в знании. Шуңа күрә это преступление против Адама и Евы, если мы будем думать, что они были там. Вот. Маймылдан чыкканнар да, они были глупые все, древние все. Даже айфонның нәрсә икәнен белмәгән алар. Вот мы должны понимать, что совершенство человека не в его телефоне.
не мына бүгінгі бір. Это біздің уровеньда, біздің ол ниндейдер достижениялар. А на самом деле, даже мына ол шундай бәхәслі тема, мен маған кірәсім келмей, дәрісіміз бітәшек, шуның біле. Пик цивилизации қашан болған? Қазір ме или дин ғалимдар айта, он уже прошел. Пик развития цивилизации вот человечества улы өтті дей. Ну, өтті дей. Қашан болса да. Айы. То есть, смотря қаян кетеміз. Әгер де біз сөйлешеміз екен общество турында, государство, ну это же общество, государство, например, ну культураға қайтсақ, ну біз явно енді, мәселен, көп культуралардан біз аларға уступаем. Әгер де біз қайтсақ, государственность, мәселен, шулық армия, шулық не, бүгін бет енді, казалось бы, да? Ракеталар, нелер, там, дронлар, нелер. Сулейман, царь Соломон. Ол дұға қылды. Я Раббам, одари меня таким царством, таким государством, чтобы до меня ни у кого не было, и чтобы до конца света ни у кого такого не было. Аллах дұғасын қабыл етті ме? Етті. Шуңа күрә дин ғалимлары, тарих ғалимлары айталар, анықы кебек дәулет, анықы кебек армия, анықы кебек күш, бұл бір қашанда болмады, аңа хаттық яннасында болмайшақ дейді. Шуңа күрә атабыз әдәм, қазір біз кіріп кетешек, біз де шықмайшақ бізге. Атабыз әдәм, он был совершенный. И не просто так Аллах Тағала бүтін фәрештелерін жиып айтты, падайте ниц перед ним, преклонитесь перед ним. Он бит не потому, что он мой, он мне служит, вы должны преклониться. Он на самом деле обладал теми качествами, которых не было даже у ангелов. Аллах Тағала айтты, «Мин аңа ғилим, вағаллама Адам әл-әсма'a куллаха». Аллах Тағала аны үйретті, аңа ғилім берді, har бір исімні үйретті дей. Һәм фәрештәләргә әйтті дей. Әйдәгіз, санап шейгіз, мин аңа үйреткен әйбірні. Фәрештәләр әйттілер дей. Біз білмейбіз, син бізні үйреткен нәрседен башқа дей. Біз білмейбіз мұны дей. Аннасын айтты, әйт дейді. Ол санап шықты бүтінісін. Дәрістен соң, ямы сұраулар. Ол бүтінісін санап шықты. Шundan соң Аллах Тағала айтты, көресің дей. Көресің бе? Шайтан, иблис, башын имеген үшін тәкәбірленіп, Аллах аны рахматынан сырды. Шуңа күрә ислам ғақидасы бойынша, по вероубеждению ислама, Адам и Ева, они были совершенством. Адам біле Хауа. Шуңа күрә нельзя представлять Хауаны, біздің әнейіміздің үніндер юмны там, недоделанный орангутан или шимпанзе, это преступление. И вообще преступление общества в том, что оно отказалось от них и выбрало для себя обезьян. Вот на самом деле это же несправедливо. Аллах Тағала бізге айтты, неше китап индірді, неше пайғамбар жеткірді, доведите до них деді. Алар сіздің атағыз, анағыз шибәр, матур, зор, ақыллы, ғилімлі, әдәплі, тәрбиелі, цивилизованный әдәм білән Хауа. Даже самые лучшие из вас, которые по моей милости войдут в райские сады, они будут похожи на них. А біз нәрсе дедік? Мы отказались от них и придумали себе нәрсе. Давайте, бұл орангутанның баласы бұламын лучше. Теге бір передача бар енді шул не турында. Мен бик шадыл студентларға сұрау берелер. Бұл не? 2000 елларны, бір 20 еллік. Студентларға сұрау берелер. Вот что вы скажете? Вот мы все-таки от обезьяны или же от Адама и Евы? Бір студент айтты, я вас не знаю, но я лично от Адама и Евы. То есть, ну вот шуңа күрә, это же несправедливо инде, шулай бит инде. Шуңа күрә үтәшәк ул, кешелек аны онытачак. Бұл Дарвиннар олар теге фермадан өтіп кеткенде көңілсіз ес келеме? Вот шуның кебек ул онытылачак. Аның, конечно, яңалары чыгачак әле. Фән 1000 төрле үзгәрәчәк. Исламның устой ислам они всегда будут. Шуңа күрә атабыз Адәм кебек булачакбыз.
атабыз, анабыз Хауа кебек булачакбыз. Һәм Сахих Муслимда Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Халакаллаху азза ва джалла Адама аля суратихи" ди. Аллаһ Тәгалә ди Адәмне үз сүрәтендә яратты ди. В его облике ди. Аның үзенең сүрәте бар иде. Үз кыяфәте бар иде. Тулуху 60 зираан ди. Его рост составлял 60 локтей ди. Аның буе 60 терсәк иде ди. Кайбер җирдә килә, его рост был подобно высокой пальме ди. То есть 60 терсәк, ну, хотя бы 40-50 сантиметр дисәк тә, примерно 30 метр чыга. Әле без, мы же мелкие. Әле кешеләр зуррак булган. Шулай бит инде. Шуңа күрә 30 метр гына дисәң дә, это нормальный рост. Менә кешенең зурлыгы җәннәттә шулай булачак. Адәм белән Хауа кебек булачак. Һәм җәннәткә кергән һәр кеше Адәмгә ошар ди. Һәм аның озынлыгы 60 терсәк булыр ди. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә ди? Адәм киткәннән бирле ди. С тех пор, как Адам покинул эту землю, ди, ул бит 1000 ел яшәде. 1000 елдан соң китте, шулай бит инде. Нәрсә ди? Фалам язал ал-халқу янқусу ба'даху хатта ал-ан. Бүгенге көнгә кадәр кешеләр ди, алар кичерәеп бардылар ди. Адәм киткәннән башлап ди, бүгенге көнгә кадәр ди, кешеләр кичерәеп бардылар ди. Мелчаем. Шулаймы? Карагыз, на самом деле, вот кешенең организм какой был совершенный. Во-первых, яшәгән 1000 ел. Шулаймы? Без бүген 50-60-та кемдер тезен алыштыра, тузган уже. Ярый, алыштыралар әле. Кемнеңдер уже ашказаны биткән, кемнеңдер бавыры биткән, арак ичеп, кемнең кичмәсә дә биткән, кемнеңдер нәрсәседер тузган, то есть Адәм 1000 ел организм, тезләр, вот карасаң, организм бит инде, шулай бит. Аның кулы, буыннары, күз. Адәмнең күзлеге булганмы? Ул вакытта, ну, не факт, күзлек булмагандыр инде, шулай бит. Аның күзе 1000 ел хезмәт иткән. Әле бит 1000 ел түгел, 960 ел, ул бит 40 елын бирә Давудка, шулаймы? Давудка бирә, анан оныта биргәнен. 960 яшына үлем фәрештәсе килә. Все, мен сен алып китәм дип әйтә. Юк, мин үлмим ди, какой монда ди. Мин әле 40 ел яшисем бар ди. Акац үләсе килми, шулаймы? Карагыз, 1000 ел. 30 метр. 30 метр примерно. Вот ул бит инде намного алар совершеннырак булган бездән. Пәйгамбәрләр күпме яшәгән? Нух пәйгамбәр 950 ел только проповедовал. Әле бит анда әйтелмәгән 950 ел яшәде. Может, ул 1000 ел. Кайбер риваятларда даже 1200 ел яшәгәндерләр пророк Ной. Шуңа күрә кешеләр яшәгән күпкә, алар бездән совершеннырак булган. Һәм әйтәләр, не только внешне люди будут похожи друг на друга, даже их души будут едиными. Ни өчен? Потому что все будут хорошими. Теге бүтән начар сыйфатлар нишләде? Тегендә калды. Все, безне бит инде ниттеләр. Нәрсәле? Переплавили безне. Безне яңадан ясадылар җәннәт өчен. Все, даже безнең характерлар, даже кешеләрнең үз-үзләрен тотышлары, әдәпләре, тәрбияләре бик якын булачак. Ни өчен? Чөнки бүтән кеше яхшы була. Все будут совершенны. У всех характер будет, даже у меня, самый лучший. Теге бер хатын яза шейхка сорау, мин шулай яратам кайбер шейхларга сорауларны укып утырырга. Бер хатын яза шейхка сорау, мин ди вот где-то я вычитала, что, оказывается, я там с мужем буду, ди. Я и так с ним мучилась, ты, сколько лет ты. Что, мы там вместе, что ли, будем? Шейх, это, ну, тут одно из двух ты. Во-первых, если он был плохим, да он в раю не будет ты. Поэтому вам придется замуж выйти за другого, да, лучшего, да. А если он на самом деле будет в раю, да, он не будет таким, да. То есть все плохое у него уберут. А это программа не тип картем. Нашего акура, Аллахна рахматы кин. Шулай бит инде. Ахлакухум аля хулукин раджулин вахидти. Пейгамбар саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, их нравы будут подобны нраву одного человека. То есть кешеләр бик бер-берсенә
не болашаклар, якын болашаклар, ә буйлары ди 60 яшь болашак ди. Дальше киттек. Тәннәре шип-шиста болашак. Шип-шиста. То есть, хатта әйтелә йөзләре шиста була. Демәк инде мыек, сакал булмый, ниндидер йоннар булмый. Мәсәлән, култык астында ниде шип-шиста болашак тәннәре. Шуңа күрә бритвалар, жилетлар, ниләр обанкротятся все сразу. Ухаживать за собой не надо. Шип-шиста болашак. Но нәрсә дип әйтә, күзләре сөрмә тартылган кебек болашак ди. То есть күзләр инде бизәлгән кебек болашак ди. Мугаз ибн Джабал тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйтте: "Ядхулу ахлул джаннатил джанната джурдан мурдан." Җәннәт әһелләре җәннәткә кергәндә ди, тәннәрендә бер ни булмас ди. Артык йон булмас ди тәннәрендә. Һәм алар ди күзләре сөрмә тартылган кебек булыр ди. То есть күздә ниндидер матурлык, зиннәтләнгән була ди. Яшьләре ничә булыр ди? 33 яшь булыр ди. Бөтенесенә 33 яшь була. То есть әбиең синең ровесница була. Әби, кил әле, давай, монда чәй эчәбез. Бабай, машалла, бабай, кил монда, давай. Оныгың, син тоже әби бит инде, бабай, иншалла. Шулай бит? Оныгың синең белән бер яшьтә. Бүтән кеше абсолютно бер яшьтә. То есть әбиләр булмый. Шуңа күрә бер әби килгәч, Пәйгамбәребезгә: "Я Расулуллах, менә миңа җәннәт турында әйт әле, ничек кирергә?" дигәч, Пәйгамбәр нәрсә диде? Җәннәткә әбиләр кирми диде. Бу елый башлады, нитә башлады. Пәйгамбәр әйтә: "Бар, әйтегез аны ди. Алар җәннәткә әби булып кирми, яшь кызлар булып керәчәк ди." Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә 33 яшьне, әйтелә инде, это вот самый такой совершенный возраст дип әйтәләр, иң хәерле яшь дип әйтәләр. Шуңа күрә җәннәттә алар шулай булачаклар. Дальше китсәк инде, хәер битерәм. Вот җәннәт турында рәхәт сөйләргә, җәһәннәмне тиз битерәсе килә дәресне. Шулай ук Абу Хурайрадан килә, кешедә булмаячак, менә кайбер бу дөньяда булган организмда, нидә, безнең физиологиядә булган кайбер әйберләр анда булмаячак. Мәсәлән, булмаячак төкерү дигән әйбер. То есть, вот бар бит бу дөньяда кеше төкерә, әдәпсезлек, менә барасың, кай вакыт брусчаткага басып булмый, шулай бит, анда әйбер булмый. То есть, не будет в природе человека плеваться. Шулай ук булмаячак, мәсәлән, борын сыңгыру. Ул бит инде ни түгел, матур әйбер түгел, шулай бит. Шуңа күрә кешедә борын сыңгыру дигән әйбер булмый, насморк булмый. Шуңа күрә ниләр бөтен нафтизиннар, ниләр тоже обанкротятся. Дальше киттек. Бәдрәфкә йөрү, справление, природной нужды человека. Булмаячак. Бу дөньяда бармы андый кеше? Организм живой бармы? Бәдрәфкә йөрми торган. Юк. Без вынуждены. Аллаһ Тәгалә куйган закон. Вот подчиняйтесь ди. Без барабыз. Җәннәттә булмаячак. То есть йомыш үтәү дигән әйбер җәннәттә санузеллар, туалетлар берсе дә булмаячак. Ни өчен? Кешенең организмында андый әйбер булмаячак. Булмаячак. Просто булмаячак. Все, андый понятие булмаячак. Туалетка йөрү, кысталу, анда все, бетте. Ул әйбер бетәчәк. Потому что бу җәннәт. Шулаймы? Җәннәттә никакого негатива һәм никаких неприятных моментов булмаячак безнең организмда да. Дальше киттек. Йокы. Җәннәттә йокы буламы, юкмы? Бер рәхәтләнеп йокларым, юкмы? Юк, җәннәттә йокы булмый. Вообще йокы ул бит инде вакыт әрәм итү, шулаймы? Когда синең көне-төне ләззәт, көне-төне программа, көн сайын яңа программа, анда йоклап, кеше нигә йоклый? Во-первых, йокы не только исраф вакыты. Йокы бит ул безнең слабость, шулаймы? Җәннәттә слабость юк. Мәсәлән, кеше арды, йокламаса кеше үлә. Башы эшләми башлый. Хәле бетә. Җәннәттә андай бер юк. Җәннәттә кеше армый. Җәннәттә кеше таушалмый. Җәннәттә кеше тузмый. Җәннәттә кеше хәлсезләнми. Юк, организм анда хәлсезләнми. Шуңа күрә хәл бетми анда. Шуңа күрә кеше йокыга просто он не будет нуждаться во сне. Потому что это не есть совершенство. А җәннәттә без әйттек, все в совершенном. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Ан-науму ахул маут ва ла янаму ахлул җанна ди. Йокы ди, ул үлемнең туганы ди. Не ди, сон это брат, это родной брат или сестра смерти ди.
Шуңа күрә җәннәт әһелләре йокламаячак. Үлми дә бит җәннәт әһелләре, шулаймы? Алар үлмиләр дә. Шуңа күрә алар йокламаячак та ди. Дальше инде әкрен генә шулай без алга таба карарбыз яңа башка ниләрне. Анда ашау, эчү, башка нәрсәләр бар тагын. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.